Илдар әфәнде беләсездер, Тәртип ФМ радиосы 1 февральдән эшләми башлый. ФМ яшьлектә. Һәм менә Казанда 33 ФМ яшьлекнең икесе генә татарча икән. Һәм петиция хәзер имзалау бара бит. Интернетта президентларга юнәлгән петиция. Һәм менә монда сез нинди ярдәм итә аласыз? Тәртип ФМ яңадан яшьлектә яши башласын өчен. Мин ул ифм белән шөгыльләнгәнем юк, мин әйтә алмыйм. Менә бу юнәлештә эшләргә кирәк дип сезгә тәкъдим. Бөтен юнәлештә эшләп бетерә алмыйм инде, калган бер өлешен республика депутатларында бирегез. Казан депутатлары бар, башка ниләр бар. Бу мәсьәләдә безнең ярдәм кирәк икән, конечно, без әлбәттә әзер. Аны алдан кирәк. Безнең шундый хәлләр булды бит инде. Факт килеп туа, ниндидер менә шушы татар радиосын каналын якларга баралар, конкурска, булар кире ала алмыйлар, кире бурып кайтаралар. Аны бит безгә әйтергә була, бер айдан элек, ай ярым элек, ул бит каналны алу килдең комиссияга, сине комиссия утырган кешеләр, ой, молодцы килделәр монда менә татар радиосына чыгарга, әйдәгез бирегә дип утырышы юк анда. Һәрберсе үзенең ниен анда кемдер, каяндыр, теге русча әйтәм, лоббировать итә, килә, карый, кемгә нәрсә кирәк. Андый нәрсәләр алдан эшләргә кирәк. Менә безгә миңа бер тапкыр инде шушындый претензия белдерделәр. Менә без килгән идек комиссияга, татар радиосына алырга, безгә бирмәделәр. Сез нәрсә сында әйтәм, сез безгә әйтегез. Без үз ягыбыздан әйдәгез катнашабыз, ну алданрак әйтергә була бит инде аны. Тиешле комиссияләргә чыгып, тиешле чиновникларына чыгып, үзебезнең хатларыбыз белән, үзебезнең связьларыбыз белән, мөмкинчелекләребез белән катнашырга кирәк. Булай факттан соң гына, аннан соң жапканнан соң гына, яки янда битергәннән соң гына без бит урманда яшәмәбез. Безнең бөтен все наши данные есть, все наши электронные почты есть, все кто хочет, все пишут. Мы готовы. Все, что связано с Татарстаном, любой тематика, татарская, русская, чувашская, марийская,